Türkiye boşqalsı Ankara'da 13 saat. İsемсіз мақтарам таушар бүгін 2025 жылның 5 сентябрь жұмға күн. Сіз тұрдалдыр эфирді Түркия Овазы радиосының татар тіліндегі тапшырын тыңдайсыз. Біздің программа 16 метрлі қысқа толқынның 17615 кГц шылығынан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышнары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымдасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшырыла. Тапшырыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең географик төркелгән эшләмәләре программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye Ovazı dolqыннарында соңгы хәбәрләр. Түркиянең ялган мәгълүмат таратуга каршы көрәш үзәге Израиль министрына карата ясалган үтерү планы турында Израиль мәгълүмат чараларында чыккан хәбәрләрне кире какты һәм аларны Төркиягә каршы махсус каралту кампаниясе дип атады. Израиль министрына карата ясалган үтерү планы турында кайбер Израиль мәгълүмат чараларында чыккан хәбәрләрдә безнең илнең исемен телгә алу Түркиягә каршы махсус дезинформация кампаниясе нәтиҗәсе дип белдерде үзәк. Үзәк бу очракның Израиль мәгълүмат чараларында яңа вакыйга буларак күрсәтелүен, ләкин чынлыкта аның 8 ай элек булган бер хәл белән бәйле булуын ассыклады. Bundan тыш, тоткарланган шәхесләрнең Төркия белән бөтенләй бәйләнеше булмавын раслаган белдерүләре Кызыл Хач вәкилләре тарафыннан расланды, дип өстәде үзәк. Үзәк бу хәбәрләрнең төп максаты халыкара мәйданда Төркия турында ялгыш һәм махсус уйлап чыгарылган фикер тудыру һәм аның Фәлестин сәясәтенә зыян китерү, дип белдерде. Бу хәбәрләрнең төп максаты халыкара мәйданда Төркиягә каршы ялгыш һәм махсус уйлап чыгарылган фикер тудыру. Шулай итеп, Төркиянең Фәлестин сәясәтен зәгыйфләтергә тырышу, дип әйтелә белдерде. Анкара җәмәгатьчелекнең һәм халыкара оешмаларны Төркиягә каршы юнәлтелгән дезинформация һәм каралту пропагандасына ышанмаска чакырды. Түркия Газада геноцид башланганнан бирле Израильнең иң көчле тәнкыйтьчеләреннән берсе булып тора һәм Тель-Авивны халыкара мәхкәмәләрдә җаваплылыкка тартырга чакырып, геноцид кылучы дип гаепли. Анкарадагы рәсмиләр Төркияне террорчылык яисә төбәк планнарына бәйләп каралту кампанияларын Фәлестинне яклаучы дипломатик позициясен зәгыйфләтергә тырышу дип бәяли. Сумут глобаль флоты Израиль милли иминлек министры Итамар Бен-Гвирнең кемәләрен тартып алу һәм активистларны террорчы дип игълан итү белән янауларын кискен рәвештә тәнкыйтьли. Төркем Газага азык-төлек, су һәм медицина әйберләрен алып бару миссиясенең тулысынча гуманитар һәм легитим булуын белдерә. Bundan тыш, Израиль гамәлләрен халыкара хукукны бозу һәм фәлестинләр белән яклаучыларын куркыту һәм җинаятьче итеп күрсәтү тырышуларының өлеше буларак гаепли. Бу атна башында Барселонадан юлга чыккан һәм 44 илдән якынча 200 кеше кушылган конвой Газага китер алдыннан Туниста туктап ял итеп алуны планлаштыра. Авропа Берлегенең югары дәрәҗәле рәсми заты Израильнең Газага каршы сугышын геноцид буларак бәяли һәм Авропаның бердәм рәвештә җавап бирә алмавын тәнкыйтьли. Авропа комиссиясе башлыгы урынбасары Тереса Рибера кризисның Авропа һәм дөнья өчен имтихан булуын һәм Авропа Берлегенең тәвәккәл рәвештә хәрәкәт итә алмавына өметсезлеген җиткерә. Әкрен баруына карамастан утны туктату, тотыкларның азат ителү һәм тыныч халык белән журналистларның саклануы өчен тырышуларны дәвам итәргә чакыра. Авропа комиссиясе Газа сугышын рәсми рәвештә геноцид дип танысы да, Рибераның белдерүе Авропа Берлеге рәсми затының моңа кадәр ясаган иң көчле гаепләве булды. Лондондагы 2 көнлек Газа мәхкәмәсе Израильнең сугыш җинаятлары һәм Англиянең геноцидтагы роле турында
шаһитләрне һәм белгечләрне тыңлый. Израильнең Газадагы гамәлләренә шәхсән шаһид булган хирурглар, хәбәрчеләр һәм башка кешеләрнең ачыклауларында Израиль хастаханәләренә ярдәм хезмәткәрләрен һәм журналистларны белә торып махсус рәвештә нишан итеп алуда гаепләнә. Халыкара хукук укытучысы Шахт Хаммаури шаһитларны кабул итүнең әхлакый вазифа булуын белдереп, Газадагы җимергеч оторышны килеп урнашучыларның узак вакытлы колониалистик проектның бер өлеше буларак бәяли. Мәхкәмә Газа кытлык алдында торган һәм камалыш астындагы төбәктә 64 меңнән күбрәк фәлистинне Израиль тарафыннан үтерелгән шурда ачыла. Франция Газадагы геноцидны тоткарлый алмаганы өчен хөкемгә тартыла. Бер француз хукук төркеме хөкүмәтнең Израильнең Газадагы геноцидны тоткарлый алмавы сәбәбе белән мәхкәмәгә мөрәҗәгать итте. Халыкара хукукка хөрмәт хукукчылары җәмгыяте Франциянең геноцид рискын тулысынча абайлавын фәкать Израиль белән мөнәсәбәтләрен кабат бушатуын белдерде. Җәмгыять мәхкәмәдән Франциягә анык адымнар ясау юнәлешендә буйрык бирүен сорый һәм Франциянең бу йөкләмәсен үтәмәгән һәрбер көн өчен якынча $11,600 штраф түләүгә хөкем ителүен таләп итә. Төркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Си Цзиньпин һәм Владимир Путинның биотехнология һәм кеше гомеренең узынлыгы турында сөйләшүләре билгеле булды. Кытай дәүләт медиасы микрофоннарына чагылган анатмалар Пекиндәге хәрби парад алдыннан Си Цзиньпин белән Владимир Путин арасында биотехнология һәм кеше гомере турында сөйләшүен билгеле итте. Путинның биотехнологияның кешеләрне үлемсезләштерә алачагын әйтүе ишетелгән булса, Си бу гасырда гомер озынлыгының 150 елга кадәр җитә алачагын күзаллавын җиткерде. Бу әңгәмәне соңыннан матбугат очрашу вакытында Путинды раслады һәм заманча чаралар актив тормышның бүгенгесе кебек дәвам итмәячәге өметен бирә дип өстәп куйды. Сүрия илбашы Әхмәт Әл-Шара Сүрия үсеш фонды эшчәнлеген башлап җибәрде. Ул бу фондның илдә яңадан торгызу эшләрен алып баруда төп чара булачагын белдерде. Пәнҗешәмбе көнне атна кичен бу белдерү Димешк каласында урнашкан калюгада узган фондның ачылыш тантанасында ясалды, дип хәбәр итте Сүрия гарәп хәбәр агентлыгы Сана. Бүген без Сүрия үсеш фондын ачып җибәрү турында игълан итәр өчен җыелдык. Бу фонд аша без сезнең ярдәм акчаларын хәерле эшләргә тотарга чакырабыз. Элеккеге режим вакытында җимерелгәннәрне кабат төзү һәм яндырылган җирләрне яңадан яшел, үсешү дәүләткә әйләндерү өчен, дип белдерде Әл-Шара үзенең чыгышында. Төнтерелгән режим безнең икътисадыбызны җимерде, акчаларыбызны талады, йортларыбызны юк итте һәм халкыбызны лагерьләргә һәм качаклар яши торган урыннарга сөрде. Бүген без монда яраткан Сүриябезнең җәрәхәтләрен дәвалау, аны үз халкының ярдәме белән яңадан төзү һәм качып киткәннәрне үз җирләренә кайтару өчен җыелдык, дип өстәде ул. Әл-Шара фондның бик ачык булачагын, стратегик проектларга тотылган барлык акчаларның тулысынча күрсәтеләчәген әйтте. Фонд ачып җибәрелгәннән соң беренче минут эчендә хәйрияләр $30 миллион тирәсе җыелды, дип хәбәр итте Сана хәбәрчесе. Соңрак дәүләт тармагындагы Алик-Бари ТВ каналы хәйрия акчаларының игълан ителгәннән соң 1 сәгать эчендә якынча $60 миллион җитүен хәбәр итте. Сүриянең 25 ел буе җитәкчесе булган Башар әл-Асад 2024 елның декабрендә Русиягә качты һәм 1963 елдан бирле хакимияттә булган Бааз партиясе режимы тамамланды. 2025 елның гыйнварында Әл-Шара җитәкчелегендә яңа күчү шуры идарәсе төзелде. Индонезия башкасы Джакарта урамнары атнадан артык дәвам иткән, кайберләре
көч куллану белән үткән. Ил күләмендәге протестлардан соң җомга көне тыныч булды. Илдә бер үк вакытта Мөхәммәд пайгамбәрнең туган көне бәйрәмен билгеләп узалар. Бу тәртипсезлекләр башта халык ышанычларының торак өчен акчалата ярдәм авылларына каршы ризасызлык белән башланган иде. Ләкин Джакарта шәһәрендә митинг вакытында полиция машинасы мотоцикл такси йөртүчесен бәреп үтергәч, вазгыять кискенләште. Протестлар тиз арада башка төбәкләргә дә таралды. Пәнҗешәмбе көнне атна кичен студент төркемнәре министрлар белән очрашып, халык ышанычларының өстенлекләре һәм демонстрантларга каршы кулланган полиция ысуллары турында шикаятьләрен җиткерде. Атна башында алар парламент вәкилләре белән дә сөйләшүләр алып барды. Ләкин илбашы Прабова Субьянто белән очрашуга ирешә алмадылар. Кеше хукуклары төркемнәре бу протестларның зур корбаннарга китерүен әйтте. Кеше хукукларын күзәтү оешмасы мәгълүматларына караганда, иминлек көчләре белән бәрелешләрдә һәм башка тәртипсезлекләрдә ким дигәндә 10 кеше үлгән, 1000 күбрәк кеше яраланган. Вакытлар илдә 3000 артык кешене сак астына алган. Бу хукук яклау оешмалары тарафыннан киң күләмле басым дип бәяләнә. Хөкүмәт әлегә торак өчен бәхәсле акчалата ярдәмне яки иминлек көчләренең эш ысулларын күздән кичерәчәге турында белдерү ясамады. Шуңа күрә бәйрәм тамамлангач тынычлыкның дәвам итәчәге шөбһә тудыра. Мөхтәрәм тыңлаучысыз, Төркия авызы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Сез бер кайчанда төрле мәдәниятләрдә һәм телләрдә мәхәббәт хиссен, ачуны яки шатлыкны бер үк төрле кичерәбезме дип уйлап карадыгызмы? Мәсәлән, инглизчә без love дибез, төрекчә sevgi, венгерчә серелем. Әмма бу сүзләр өч телдә дә бер үк хисләрне һәм фикерләрне аңлатамы? Дөнья Каролина университеты һәм Макс Планк институты галимнәре төрле телләрнең хисләрне ничек белдерүе турында кызыклы тикшеренү үткәрде. Алар дөньядагы якынча 2500 телдә ачу, курку һәм шатлык кебек хисләрнең ничек белдерелүен өйрәнде. Аларның Science журналында басылып чыккан ачышлары чыннан да гаҗәеп иде. Хисләр турында уйлау рәвешебез без сөйләшә торган телгә бәйле булырга мөмкин кебек күренә. Кайбер хисләрне аңлату сүзләре шул кадәр үзенчәлекле, алар бары тик бер мәдәнияткә генә караган кебек. Мәсәлән, немец телендәге Sehnsucht сүзе башка төрле тормышка көчле теләкне аңлата һәм күп башка телләрдә турыдан-туры тәрҗемәсе юк. Шулай ук Папуа Яңа Гвинея Байнин халкының теленнән алынган Авумбук сүзе кунаклар киткәч барлыкка килгән бушлык хисен тасвирлый. Әмма сүз бары тик үзенчәлекле сүзләр турында гына түгел, төрле телләрдә еш очрый торган хисләр турында ни әйтергә була? Галимнәр күп мәгънәле сүзләрне өйрәнде. Мәсәлән, татар телендә кызык сүзе һәм кызыклы һәм гаҗәеп дигән мәгънәне аңлата ала. Алар кайбер хисләрнең төрле телләрдә охшаш исемнәре булса да, аларның мәгънәләре бик нык аерылырга мөмкин икәнен ачыклады. Мәсәлән, кайбер телләрдә гаҗәпләнү, курку белән тыгыз бәйләнгән, ә башкаларында өмет һәм теләк белән бәйле. Шуңа охшаш рәвештә борчылу бер телдә ачу белән, ә икенчесендә кайгы белән бәйле булырга мөмкин. Хәтта горурлык төшенчәсе дә мәдәни контекстка карап төрле хисләр, уңай яки тискәре уята ала. Тикшеренү шулай ук географик яктан якын булган тел гаиләләрендә хисләрне төркемләүнең охшаш ысуллары еш очравын күрсәтте. Әмма барлык бу аермалыкларга карамастан, кайбер универсаль үрнәкләр дә бар иде. Барлык телләрдә рәхәт һәм авыр хисләр арасында, шулай ук түбән яки югары дәрәҗәдәге ярсу хисләр арасында аерма ясый. Мәсәлән, бик аз телләр кайгының тынычлыгын ачуның көче белән бутый, яки шатлыкның бәхетен хата өчен үкенү белән бутый. Бу кайбер төп хисләрнең безнең миебезгә салынган булуы турындагы фикерне раслый. Бу без башка имезүчеләр белән уртаклашкан нәрсә. Шулай да меңәрләгән еллар дәвамында кешеләр бу төп хисләрне үстергән, хис тойгыларны белдерүнең төрле спектрын барлыкка китергән. Шуңа күрә киләчәктә берәүнең башка телдә ниндидер хис турында әйтүен ишетсәгез, тарих һәм мәдәниятның аны сез белгәннән бераз аерылучы нәрсәгә әйләндергән булырга мөмкин икәнен истә тотыгыз.
Türkiye'nin geografik türkelgen işlenmeleri. Türkiye'nin üçke Anadolu tübeginde ornaşkan Aksaray şehrine has şerbetli pide, Aksaray Jille Hakimiyeti yasagan müracaat bilen 2021 yılda Türkiye'nin türkelgen geografik işlenmelerine kiritildi. Aksaray şerbetli pidesi, buday onundan yasalgan kamurunun içine irimişik sırı, maylı üretilgen sır hem kögergen sır katnaşması kullanılıp, taş mişte hem imen ağaçı otunu yandırılıp pişirilir. Adette ertengi oqşarda təqdim edilse de, günün her saatinde aşala olangan Aksaray şerbetli pidesi mişten çığı bilen şondaq atlanmay bilen yumşartıla. Kisilgen pide lavaş. Üstüne salkın şerbet sirop koyup təqdim edilir. Türkiye'nin geografik türkelgen işlenmeleri. Maqtaram tamaşar. Türkiye Avazı Radyosu'daki Tatar türündeki topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programda her gün Türkiye hem Kazan vaqti bilen gündüzgi saat 1'de 16 metrli kıska dolqanның 17.615 kHz ışlığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışını bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna Tыңla qoşuntasından Voice of Turkey Vod East Radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Kazan vaqti bilen saat kişki 8-nji ortada 42 derece künçüğüş yönelişdäki Türksat 3A hem Türksat 4A yarışnary bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet sahifesi aşa Vod West Radio kanalından tыңlaylasыз. Әлеге biz sizin bilen sağlaşabız, efirde kilesi uçaşığa kadar.